Хәерле кич, туганнар. Азрак Әйдә кочаклашып торабыз, икебезгә дә карап торсын. Ягып та киттем инде, бишәрдә түгел. Исия. Минем юбилейга килгән вакытта мин действительности балаларга бик зур рәхмәт. Юбилейда да әйттем. Мин сезнең килгәнегезне белмәдем. Белгән булсам, башка төрле була иде. Ну, Хатынсыз килә идеңме? Юк, хатын белән килә идем. Синең юбилеенда ул, Да. синең юбилеенда. Бик зур рәхмәтлебез сезгә. Хәләл җефетем белән. Бетте, югалды бөтен сүзләр бетте. Бик татлы. Короче говоря, там пока до комиссия, мин сине яратам. Җырчы булганыгызга. Хәләл җефетем бирдем. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Үлеш, үлеш. Субханалла. Әле болай зурлаганнары юк инде. Бу мин бүләк итә торган букетлардан да ике-өч тапкыр зуррак, бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтегез өчен рәхмәт. И хатыныгыз шундый акыллы, адекватный булган өчен вообще зур рәхмәт. Да. Альхамдулилла. Да, я. Ә мин чынлап әйтәм, миңа кайбер вакытта менә шулай тиле-миле бит инде мин сөйләнеп йөрим дә, ат эләгә аннары үземә, син мине мужигым белән дип тотыналар, әйе. Акыллы булганыгыз өчен рәхмәт, сау-сәламәт булыгыз, бергә булыгыз, озын-озак еллар шулай сәламәтлектә ут чәчеп, җырлашып яшәргә насыйп булсын, янмагыз. Хөрмәтегез өчен Аллаһ Тәгаләкәй үзенең меңе белән зурласын үзегезне. Бу безнең исән дуслар, самый семейный дусларыбызның берләре. Менә сезнең Мөнир әфәнденең юбилеенда кемнәр белән бергә гулять иттек? Күтәрегез әле кулларыгызны. Шактый гына әйтәм ич әнә. Әйтәм ич, аерылмаганда кебек ди. Без нишлибез? Карточка ачабыз. Чәчкә күтәр. Әйдәгез, Рәшит абыйны уртага бастырабыз, ике кыз уртасына. Җыгылып китсен.